Мин телим хактан белем, бәхтем белән гомрем гелән. Һәммәсен бүлмәк булам халкым белән, авылым белән. Драматург буларак танылган Мирхәйдәр Фәйзи әдәбияттагы юлын шигырьләр, хикәяләр язып башлый. Кичкенәдән кулыннан китап төшми аның. Орск шәһәрендә яши башлагач, анда яңа ачылган зур китапханәгә йөрү мөмкинлеге туа. 1909 елда Мирхәйдәр беренче тапкыр русча спектакль карый. 18 яшьлек егет шул көннән театр белән рухланып яши башлый. Шул җилкенүдән беренче пьесасын язып ташлый, 2 елдан Орскида драма түгәрәге оештырып җибәрә. Моңа кадәр чаршау артына качып кына репетицияләр ясаган, ябык кичләрдә генә театр уйнаган фикердәшләрен Мирхәйдәр рухландырып тора һәм озакламый алар ачык спектакль уйнауга ирешәләр. 11-нче бала булып туган бит инде ул. Әйтик, аның бабасы тумышы белән бит инде аның бабалары Шиштай төбәгеннән. Шыдай не авылы, Шахмай авылыннан алар. Аларның бабасы мулла булган бит инде. Әтисе бу Мустафа карт. Шул Мустафа картларның да, әнисенең дә белемле булулары, китап укулары гомергә. Шул йогынтыда ул инде яшьли, китап укырга ярата, шигырьләр яза. Менә 15 яшьтә, 16 яшьтә ул беренче пьесасын яза бит инде. Татар туе дигән беренче пьесасын яза, ул сакланмаган әлбәттә. Но аның турында бик күп истәлекләр. Чөнки ул пьесаны алар ук шул ук бөтен бала-чагалар белән, туганнар белән бергә авылда уйныйлар да, ни итеп, сәхнә итеп. Аның атасы Хусейнов байлар, атаклы Хусейнов байларының зур бер идарәсендә алар бик зур Орск шәһәреннән ерак түгел, 50 чакрымдагы җирдә Казакстан якларыннан мал кайтарып, шунда тәрбияле торган булганнар, малларын, мал көтүләр тотканнар. Бу Мустафа картны шул нинең управляющий итеп алганнар алар, идарәчесе. Шушы Күкшел авылында шушы нидә тула инде ул. Һәм шуңа күрә алар инде шушы байлар белән дә бик якын элемтә торалар. Менә бит ул истәлекләрендә, көндәлекләрендә яза. Казан якларына килгәндә һәр вакыт алар әйтик, монда Казанда Кабан буенда Әхмәт бай Хусейновның йорты бар, хәзер дә ул исән. Аларга төшә торган булганнар. Шул кадәр дәрәҗәле байлар белән аралашып яшәгән. Әйтик, Мирхәйдәр Фәйзинең бер абыйсы шул ук Хусейнов байларда зур гына идарәче мәгънәсендә доверенное лицо дип әйтәләр инде ул заманда. Уларның эшләрен башкаручы кеше буларак та катнашкан. Әйтәсем килә инде, ул инде гади генә крестьян йортында, гаиләсендә туган бала түгел. Аның Совет чорына хәтле 17 елга хәтле 2 китабы чыга, шул шигырьләр китабы да, хикәяләр китабы да, берничә хикәя китабы. Аннары ул мәкаләләр дә яза, яшьли юк. Шул елларда уже 16, 17, 18 яшьләрдә уже мәкаләләр яза, газеталарга, журналларга дигән кебек инде Казанга ибәрә, хәтта Иделдә Галимҗан Ибраевның романын укып чыккач, матур итеп рецензия язып җибәрә һәм аны Иделдә Астрахандагы Идел газетасында басып чыгаралар. Так что ул яшьли әдәбият белән шөгыльләнгән кеше. Беренче елларда язган 2 пьеса аның алар хәтта уйналганнар Орск яшьләре тарафыннан. Ул пьесаларында кулъязмалары сакланмаган. Аны Казаннан сөргенгә ебәргәч, ул туган шәһәренә кайта, Орск шәһәренә кайта һәм иң беренче булып драм түгәрәк иштир ибәрә. Ләкин алар нәрсәдә булса куярга өлгермиләр. Ул анда 1 ел чамасы гына яши. Аннары ул инде Петербургка китеп, Петербург университетын тәмамлый. Менә шул драм түгәрәген соңгыдан Мирхәйдәр Фәйзи шушы драм түгәрәкне яхшылап яңартып җибәрә дигән кебек инде шул егетләр белән һәм иң беренче пьесаларны инде бу драм түгәрәктә аның үзенең пьесалары һәм башка кешеләрнең пьесалары куела башлый. Я прихожусь ему внучатой племяннице
И вот со слов папы, когда он рассказывал, что этот ребенок был особенным в семье. Родители были, строгие, по тем временам вообще родители были строгие. Отец был строгий, часто наказывал детей, но вот его он не мог наказывать, потому что он был очень застенчивый, робкий и такой тонкий, с тонкой душевной своей линией ребенок. И его наказывать просто нельзя было. Он иначе замыкался, плакал, где-то в углу забивался и просто-напросто себя чувствовал очень неуютно, плохо. И поэтому его никогда не наказывали. И вот из этого ребенка выросла, в принципе, глыба такая, которая оставил нам такое наследие богатое. 25 яшында шушындай классик булып яңгырарлык әсәр язган егет кайда тугансың? Аның бабалары, әтисе гомумән безнең Татарстан җиреннән, Чиста ягыннан, әтисе аның Орски, Оренбург якларына китә, Орски шәһәреннән ерак түгел, Күкшел дигән авылда дөньяга килә Мирхәйдәр. Ул күп балалы гаиләдә туа. Кичкенәдән Biraz сәламәтлеге зәгыйфрәк булса да, йөрәк авыру булса да, ул үзе бик шат күңелле, шаян, такмаклар яратучы, аларны үзе дә чыгара белүче бер юморга бай, шаян табигатьле малай үсмер була. Үзләрендә башта Орскида мәдрәсәдә укыганнан соң аны Оренбургта Хөсәйния мәдрәсәсендә укыталар. Менә шул елларда ул инде шигырьләр дә яза башлый. Аннан соң әле андагы Ильяс Кудашев Ашказарскийның труппасы, театр труппасы белән дә элемтәгә керә. Пьесалар тәрҗемә итә башлый. Ул вакытта әле хатын-кызлар сәхнәгә чыгарга ярамаган чакта бу ябык кына тезгенә гәүдәле үсмер егет хәтта хатын-кыз ролендә сәхнәгә дә чыга. Менә шул гомердән башлап театр җене аңа кагыла. Мирхәйдәр Фәзуллинның 1914 ел көндәлегеннән сентябрьне Җүнәйдә үткәрдем. Көзге моңнарга күмелеп, сахарада йөрүне сөйгәнгә эш беткәч тә тиз генә кайтмадым. Кич ай яктысында тирәнең серлелегенә, күк йөзенең яменә хайран булып узак йөрим. Авыл тынгач, ай яктысында узак уйлар, туйгылар дәрьясында батып төннәр буе утырам. Җүнәй авылында Мирхәйдәрнең ике абыйсы яши торган була. Булачак драматургның җәйләре шул авылда үтә. Анда ул авыл яшьләре белән якыннан аралаша, Галия Бану, асыл ярларның геройлары шунда шәйләнә башлый. Орск шәһәреннән 125 километрда Җүнәй дигән авыл булган, 30 гына йортлар. Анда аның ике абыйсы, хәзергечә әйтсәк инде, иң зур авыл байлары, ике абыйсы шул авылда яшәгән. Ул кичкенә генә авыл, 30 йортлы гына авыл булган. Хәзерге ул авыл. Ул җәй айларында һәм көз айларында шул абыйларында яшәгән. Чөнки ул аның бит 1960-7 елларда ул Хөсәйния мәдрәсәсендә укый. Шунда укыганда аның авыруын табалар врачлар. Сиңа шәһәрдә яшәргә ярамый, сиңа күбрәк авылда торырга кирәк диләр. Шуңа күрә инде ул җәй айларын тулаем дибәрлек, кайда булса да авылда үткәргә тырышкан. Һәм Галия Бануның нигездә төп өлешен ул инде Җүнәй авылында язган. Теге Халил образы, җырчы да егет, недә ул аның ике җырчы дусты була. Җүнәй авылының янәшәсендә Дүрткүл дигән зур авыл бар. Менә шул Дүрткүл авылы егетләре Җүнәй авылына килеп кичәләр оештырып биргәннәр. Бергә инде, ике авыл арасы. Анда 3 километр ике авыл арасы. Һәм менә шушы Дүрткүл авылында Хәсән дигән бик матур җырчы егет була. Ул аны көндәлекләрендә бик шулай искала инде. Бу егет 15 елны Герман сугышында үлә, аның үлү хәбәрен ала. Ул көндәлекләрендә яза. Шул хәлле мин тетрәндем аның үлеменә дип. Менә шушы бөтен вакыйгалар шуда авылындагы булган яшьләр уеннары һәм теге Хәсәннең үлеме, Вафаның матур гармунда уйналары. Менә шу барысы да китереп аның шушы Галия Бану пьесаның нигезен тәшкил итәләр дияргә кирәктер дип уйлыйм мин. Үзенең труппасы өчен
her yıl sayın özünün kollektivi için her yıl sayın bir iki piyesi yaza. Hem özü hem tamam bir dostları en büyük özünde. Hatın kızı rollerini ul başlatırgan bular. Üç piyesilerinde de hem başkalarının piyesilerini koyganda da. Bu yıllarda hatın kızlar olmayın. En birinci o gündeliklerinde yazı, en birinci bizden piyeside katnaşkan kız Kamalova familiyalı bu ayında. 2015 yılına, o bizden en zor behatımız oldu. O bizim piyasalarda en birinci hatın kız bunlar katnaştı deyip yazıyor o. No onlarısın biraz sığdan yazar, onu bir olarak yaşta kişiye kevge bildiler de biz onlardan kırık aldık deyip yazar. Şundan sonra ikinci hatın kız bulup ana Galyabano'yu birinci mərtə 17 yılının martında Оренбург'da koyuyorlar şirket truppası koyanı. İkinci mertebeyinde üzeri Orsk şehrine koyuyorlar dekabrda. Şuluk yılının 17 yılının dekabrında. Hem anda Galyaba rollen bulaşak Başkırstan'ın en otaklı artistlarının birisi bulgan Beder Yusupova başkara. Ул вакытта Бәдәр Юсупова шулык Дүрткүл авылынан, Мирхәйдәр янәшә авылдан, Мирхәйдәр еш була торган авылдан. Һәм Бәдәр Юсупова моңа хәтле уже бер пьесада Люся дигән бер рольне уйнаган була. Бу инде икенче мәртәбә Галиябануда. Ул бик зур инде талант яше, җырлый да, матур иттереп дә, әлбәттә зур уңышка ирешүдә Beder'nin rolü zor buldu degenerek işteliklerinde yazayındı Mirxaydar Feyzi. Bular dramaturglar, alar üzleri isen şaktalarynyň eserleri sahnede kuyula da kibek, köpüner derecede popülerlik da kazanalar. Lekin üzleri dünyadan ketүү bilen alarynyň indi yıllar uzgaç bir gün eserlerini sahneleştirip bulmay. Emine Mirxaydar Feyzi indi eserlerinde nice buğun Tatar halkı, Tatar tamaşaçısı terbiyelendi. Mine min yışkına uylanamının sırrı nersede miken deyip. Mine bir karaganda bit süjetleri da gadi gına süjet. Şolay bit. Mine kalsa alar eligi eserlerde, eligi piyasalarda şunun kadar da milli kolorit salıngan. Анда Tatarның жанлы рухы аңкып тора. Һәм әсәрнең сюжеты гади гына булса да, ул бик жанлы, хәрәкәтчән. Һәм Мирхәйдәр Фәйзинең һәр образының үзенең генә теле бар, үзенең генә характеры бар. Менә шуның белән ул тамашачыны тотып тора. Мирхәйдәр Фәйзи безнең өчен тагын кайсы ягы белән әһәмиятле, ул безнең беренче мәртәбә татар музыкаль драмасына нигез салган кеше. Менә безнең татар халкы бит ул менә шушы музыкаль драмаларда тәрбияләнгәнгә күрәме, аеруча менә шундый мелодрамаларны ярата. Без драматургны, әдипнең мирасын ничек саклыйбыз һәм аны бүгенге укучыларга ничек ирештерәбез. Менә баксаң, инде 1957 елдан бирле аның тулы сайланма әсәрләре дөнья күрмәгән икән. Һәм әйтер идем аның әле менә ул бит көндәлекләр алып барырга яраткан. Аның 68 көндәлеге исән. Ул шуның кадәр күзәтүчән кеше булган. Менә шушы көндәлекләрен менә бүгенге графикага тәрҗемә итеп, аны менә китап итеп бастырып чыгарасы иде. Кайттың мыни. Я? Нукмама анда юк. Шулай микән ни ул? Кая киткән икән? Колага. Колага мыни. Кем әйтте алай дип, кем? Сәми. Кайсы шәйми ул? Тирия буенда байсым сеттелер. Теге вак басарга нинең шәмие була инде. Хош, нишләп утыраларсың алар анда улым? Халиябы гармония сыпата
bir sonunda kızık buldu. Kızık koydu, ilişkine koydu. Тез қойт дегеніне қойтқан екен, тағы дештілер, тағы Bunu олым. izlemiyorlar. Ay Xudoyim, qarasın jırlamıyorlardan ekenni. İzlemiyorlar. Үш төрт күні кішілі қызық тауып отыралар екен онда. Kızlar yok. Кімнер олым? Зелия, Бәли. Бусиғат abi, Хамза. Хамза, Var da var. Есіпларды бар, башқаларын танымадың ба? Yok demiş şimdi. Ey ulum. Ей, Алла, яқын келген енді олым. Hem yakıtıyla. Ay ulum opam şılanğa onu jeygendir. Silep bitirgeç de kütüp yatkızam Ay, ay, yatağın ay. sileyin de Ay. ulum. Kimler var idi Көргендерін силеп бітірейді. Yeydi qarasın ana. Ele Nağmanlı. bittiniz. Kim Silep- şakırdı iken deyip de eytmegenler ikene. İsmail'de o panşı kızı melledi. İsmail mi? Ay Allah. Нәрсе дейсің, нәрсе дей. Yani kal koynası yok. Михаил қойныш дейме? Сен нәрсе дейдіңсің олым? Sırtına isken koyuştu birip gitti. Сыртыңа ішкен қойныш dey. Ay Allah. Не қызы келген енді. Hani yakıt. Яра, бар, керегің де бітті енді. Галия Бану kızganış, asıl yar, ak kalfak. Mana bu eserler elbette halkın көңелендә бүгенге көндә яши торган eserler. Çünkü onlar tiyatrolar tarafından yaş koyuyorlar. Hem onlarda aktörler, rejissörler terbiyeleniyor. Ama lakin onun icadı bir keng. Kayadır, mana umuman alganda 16 piyasası var. Onun hem kalganlarda onun şulay uq sahnege koyarlıq, sahnege oynarlıq sahneler. Hem alar halk için kızıklı bulgan bulurlar idi. Mine kalsa onun icadı her vakit aktual bulup kalır. Çünkü mehabbet teması, iki kişinin birisine birisi tartılığı, hem doğruluk teması, mehabbet için uzun kurban itu teması ol, mine kalsa yaşlarını güne tugul, hatta ülkenlerini de kızıksındıran tema. Hem şunun bilen aktual da ol. Ananızın ikinci yağı var. Onun icadı dramaturgiyaga bizning avul turmushini olib keladi, avul yoshlarning turmushini, avul kishilarning obrazlarini olib keladi. Ham ular bir kim tarafidan da qabatlanmay turgan obrazlarni shu yog'i bilan qiziqli ular. Qo'ybirlari endi ularni chinlab simvolik obrazlarga aylanib ketadi. Aytik, G'oliya bilan Xalilni olamiz, G'oliya Banu bilan Xalilni olamiz ekan biz, ular endi shu Leyla bilan Majnun shekilli, shu Tahir bilan Zuhra shekilli, ya'ni masalan kunchiqish hikayatlarında, legendalarında obrazlar yanaşadi. Ya'ni masalan ular nechek deb aytayım, xalq ko'nglida ayrim yashaytirgan obrazlar. Hem şuna göre onlar da nindir derecede simvollar hizmetinde ötüler şekilde. Mehabbet simvolu. Татар әдәбиятының классигі, милли драматургиябызның мәшһүр бір вәкиле Мирхайдар Фәйзинең туына 125 ел уңайыннан безнең театрыбызның репертуарында яңадан да Галия Бану пайда булды. Әле шунысын да әйтеп китәргә кирәк, Галия Бануның үзенә дә бит 100 яшь. Чөнки нәкъ менә 1916 елның шушы көз ахырында Мирхайдар Фәйзи аны Балтач районының Шуда авылына үзенең абысына кунакка килгәч, җәй буе яшьләрне күзәтеп, уеннарны, җырларны, такмакларны өйрәнеп, үзенә шушындый материал җыеп, Галия Бану дигән әсәрне дөньяга чыгара. Башта аның исеме Сәгадәт Бану була. Аннан соң Галия Бануга үзгәрә. Һәм шул 17 елның башында ук инде аны Оренбургта эшләгән ширкәт труппасы, аның җитәкчесе Вәли Муртазин Иманский соратып алып, сәхнәгә дә куя. 18 елда, тагын бер елдан бу әсәрнең бик уңышлы барганын белеп, Абдулла Кариев Сәяр труппасына алып килә пьесаны һәм шунда куялар. Галия Бану образында безнең бик күп буын артистлары үзләренең талантларын чарлаганнар. Әйтик, иң беренчеләрдән Сәяр труппасында аны Касым шәһәренең кызы, татар кызы, Петербургта ул театраль махсус белем алган кыз Әшрәф Синияева, искиткеч матур тавышлы. Аның Хәлиле Сиддиқ Айдаров була.
кайда гына булмасын, үзенең шушы озын булмаган кыска гына гомерендә bütün иҗатын, үзенең bütün барлыгын ул татар халкының мәгърифәтен, аның аң белемен, аның мәдәниятын үстерүгә багышлый. Казанда торамы, Оренбургтамы, Уфадамы, авыллардамы, шәһәрдәме, ул китапханәләр оештыра, ул театр буенча түгәрәкләр оештыра, спектакльләр куя. Үзенең иҗат гомерендә ул 16 пьеса яза. Аның 200-дән артык шигыре бар, тәрҗемә әсәрләре бар. Менә шушы Асылъяр Галиябану әсәрләрен бөтенләй Татарстан җиреннән еракта яшәгән татарлар да һәрвакыт куйганнар бит. Россия җирендә яшәүчеләр дә, хәтта менә мин беләм, Финляндиядә яшәүче татарлар әле 30-нчы елларда да шушы пьесаны табып, Галиябануны да, Асылъярны да куйганнар. Минем үземә дә менә 90-нчы еллар башында бу тимер пәрдәләр ачылгач, Финляндиядә андагы татар яшьләре белән бергәләп Мирхәйдәр Фәйзи әсәрләрен куярга туры килде. Чөнки беренчедән ул кайда гына яшәмәсен, нинди генә милләттән булмасын кеше, барсына да аңлашыла торган тема мәхәббәт темасын кузгата. Мәхәббәт эчпишмагы, байлык, ярлылык һәм чын саф сөю хисенең бернинди байлыклар алдында да бирешмәвен, нәкъ хисләрнең көчлерәк булуын раслаган бик халыкчан әсәр, җыр да баранда. Бу беренче тапкыр халык телендә инде кулланылган Галиябану дигән җырны үзенең әсәренә кертә Мирхәйдәр Фәйзи. Шуңа күрә дә читтә яшәүче татарлар шушы әсәрне куйганнар. Менә бу спектакль чыкканнан соң без андагы яшьләр белән Казанга да килеп, Камал театры сәхнәсендә Галиябануны да, Асылъярны да үзебезнең Камал театры артистлары белән берләштереп дуслык спектакльләре куйган идек. Һәм шушы әсәрне өйрәнү, андагы гореф-гадәтләрне күрсәтү, минемчә, андагы шул замандагы 20 яшьлек егет-кызларны милли аңын, үз аңын, аларның рухын бик нык тәрбияләде. Мирхәйдәр Фәйзи әсәрләре татарларның кайда гына яшәмәсеннәр, татар рухларын, телләрен саклауда, моңнарын, җырларын саклауда искиткеч, бәһасез роль уйныйлар. Нәкъ шушы әсәрләре. Галиябануның ахырында алар Хәлилне үтерү белән килешмиләр. Шуңа күрә бер тапкыр куела инде андагы татарларга бер спектакль, шунда барсы да карап өлгерә, һәм алар уйлыйлар, терелтик без аны дип. Аларның Хәлиле исән-сау кала, терелә, матурлап бергә яши башлыйлар. Менә шулай итеп үзгәртәләр. Bütün milli хисләрне уята торган, сафландыра торган, чистарта торган мәхәббәткә Ромео, Джульетталар, Таһир Зөһрәләр кебек мәдхия укыган әсәр бит ул Галиябану. О да. Дәрт белән бер кулны булгап, җир шарын кисмәк булам, җил булып исмәк булам, һәм гарш аша кишмәк булам. 1916 ел Мирхәйдәрнең тормыш пьесасына да, әдәбиятына да истә калырлык образлар кертә. Мирхәйдәр гашыйк була. Орскиның бай сәүдәгәрләре Бурнаевларның Гөлсирә исемле кызларына. Яшьләрнең йөрәгенә сөю уты кабына дисәк төгәлрәк булыр. Шушы елны Мирхәйдәр Галиябану драмасын яза. Җәй көне Казан артындагы Шуда авылында кунакта чакта кичке уеннарда катнашуы, йөрәгендәге мәхәббәт, хатирәләр, сөенү, көенүләр бер тын булып яңа пьесага әверелә. Орски шәһәренең Пугачев урамындагы 60-нчы йорт. Шуның икенче катындагы урам як бүлмәсендә утырып яза ул Галиябануны. Төп рольне беренче башкаручы Маһибәдәр Юсупова була. Очень ответственный человек был, и в связи с тем, что ему приходилось менять очень часто место жительства, вот у него не получалось ни построить свой дом, ни обзавестись имуществом. И так как воспитан был так, что глава семьи должен содержать семью, он не мог себе этого позволить, во-первых. Да? Во-вторых, приходилось работать в глухих деревнях, а ведь он знатного рода, его деды, отцы все были муллами.
то есть очень образованные люди, а по линии мамы, бабушки, они все были потомками Мурс, то есть княжеских родов, и ему было очень трудно найти себе ровню. Но тем не менее была такая Гульчахра Бурнаева, но которую он любил, в 1918 году она, к сожалению, умирает. Она жила в городе Орск. Вот после ее смерти вот он начал работать в деревнях, куда его послал отдел земской управы, отдел просвещения. Вот по 2 года он работал в каждой деревне, долго не задерживаясь там нигде. Вот. А впоследствии есть один интересный рассказ о Мирхайдаре Файзи. «Сервинас» называется. Так этот рассказ автобиографичный. Он как раз говорит о своей любви к девушке, которую звали Гелембану. Девушка эта проживала в деревне Шуда Балтасинского района. Вот. Но оказалось, что она уже принадлежит другому. Это очень интересный и веселый рассказ. Он был очень жизнелюбивым, оптимистичным человеком. Вот этот его оптимизм и жизнелюбие мы можем почувствовать через его произведения. Дөньясы тып-тын кала Хайдарның. Бәгырдә утлы гүләү. 1918 елда Гөлсирәсе вафат була. Открыла Мирхайдара Файзи для себя уже только пару лет назад, получается. Потому что, раньше я знала, что кто-то есть, имя было всегда на слуху, но я не понимала, кем он приходится, как приходится. Но благодаря тому, что мама занялась семейной историей, и он, получается, стал рукой, которая меня, можно сказать, втянула в эту историю с родословной, которую изучает мама. И мне стало понятнее, кто есть кто кому как приходится. То есть раньше это были для меня пустые имена. Он родной брат моего прадедушки, то есть это уже очень далеко, получается, мы копнули. Мы и дальше там уже изучили, но каждая личность приобрела свою историю, и я с ними как будто лично знакома. Я узнала о своих корнях, то есть я чувствую под собой как-то опору больше, что ли. То, что мы сейчас делаем сайт, на котором все это будем размещать, сейчас уже начали размещать, чтобы донести это до народа, чтобы люди это видели и им это было доступно. Потому что кто пойдет в библиотеку, в такие сложные еще пытаться это прочитать, а мы для этого делаем, чтобы это было возможно. Китәргә, бу шәһәрдән югалырга, бик тирән яралган хәсрәте Мирхайдарны ерак Юлык авылына куалый. Анда китапханәче булып эшли. Юлык, Казан, Уфа, Темәс, Баймак. Бер урыннан икенчесенә күчә, бәргәләнә. Шул юлында кабат гашыйк була. Әмма кавышуны шикли. Кечкенәдән авыру йөрәге, соңрак өстәлгән үпкә хастасы мәхәббәтен дә, фаҗигасын да бөтен тулылыгы белән пьесаларына гына күчерергә мөмкинлек бирә. Мирхайдар Файзи 36 яшендә Баймак шәһәрендә вафат була. Мирхайдар Файзи безнең туган җиребездә 2 ел яшәгән икән. Мин шуңа гаҗәпләндем. Ул монда туган, монда үскән, монда иҗат иткәндер дигән белән тәэсир белән яшәгән идем мин. Мәктәп программасын үткәндә инде ул хәтердән чыккандыр. Шушы 3 ел дәвамында үзенең кыска гомерендә безнең җирлегебездә искиткеч зур ис калдырган. Һәм үзе 37 яшендә китеп барса да безнең арабыздан, без әле ул вакытта тумаганда булган, ул үзенең үлеменнән соң
күрәсез, безнең арабызда бүгенге көнгә кадәр яшәвеннән туктамаган. Аның рухы безнең арабызда, аның әсәрләре безнең арабызда, аның Галиябану җыры бүгенге көндә дә безнең колакларда яңгырап тора, халык җырлап тора. Искиткеч көчле әсәр булган. Казан федераль университеты китапханәсенең кулъязмалар бүлегендә саклана торган бик зур архивы бар. Без менә шулай очраштык һәм 2 ел дәвамында Диләрә ханым белән аның кулъязмалары мирасы өстендә эшлибез. Анда Мирхәйдәр Фәйзинең искиткеч күп танышлары, аларның хатлары, Мирхәйдәр Фәйзинең аларга язган язмалары һәм Мирхәйдәр Фәйзинең менә бүген әйтеп киттеләр, бик күп дәфтәрләр, көндәлек язып барган ул һәм аның бик күп дәфтәрләре, көндәлекләре сакланып калган. Алар әле тикшерелмәгән. Аның ынагы Диләрә ханым Мөхәммәдиярова күрәсез бу туганының шушы мирасын актару, тикшерү һәм басып чыгару өстендә бик зур эш алып бара. Һәм бүгенге кичәне оештыруда да, безне монда чакырып китерүдә дә аның роле бик зур булды. Мирхәйдәр Фәйзинең рухы шат булып ясын, аның дәвамчылары бар. Аны дигән иҗатын алга табада халык арасында тарату буенча эшли торган шундый оныгы бар. С недавних пор, занявшись своей родословной, я познакомилась с жизнью и творчеством Мирхайдара Файзи не так, как знакомиться по учебникам, а познакомилась с ним как с своим родным человеком, изучая его дневники, рукописи, его жизненный путь, связь его со своим дедом. И настолько углубилась и заинтересовалась творчеством Мирхайдара Файзи, что захотелось мне прочитать его рассказы. Оказалось, что ни в одном книжном магазине книги Мирхайдара Файзи не продаются по одной простой причине, что они просто не издавались очень-очень давно, в 1957 году. Последний раз был выпущен двухтомник собрания сочинений Мирхайдара Файзи. Вот как-то вот он у нас остался в тени. Видимо, причина тому вот наши сложные времена, когда, наверное, тоже ведь мы живем смена исторических эпох, время сложное, смена экономических формаций. У нас смена, крушение традиций. Ну, точно такое время, в которое жил и Мирхайдар Файзи. Но только нельзя. Вот сейчас уже пришло то время, когда надо ставить все на свои места и возрождать память о наших классиков. Пришло время возрождения нашей духовности. Я в это слово «духовность» вкладываю именно душу народа, его творцов. То есть память о Мирхайдаре Файзи сейчас нужно не сохранять, а возрождать. Потому что очень многие не знают даже, кто это такой. Столкнулась я с тем, что в нашей библиотеке, в отделе рукописей и редких книг находятся 4 пьесы Мирхайдара Файзи, которые до сих пор нигде не публиковались, никогда. Это пьеса «Ковш», это пьеса «Амати, сын Мамати», «Разбитое зеркало» и «Книга». Эти пьесы даже не переведены со старотатарской графики на современный татарский язык. Вот в этом тоже сложность произведений Мирхайдара Файзи. Если они находятся в таком состоянии, их надо срочно переводить, с тем, чтобы мы имели возможность познакомиться с жизнью наших праотцов. И я выяснила, что, оказывается, Мирхайдар Файзи писал песни
Об этих песнях мы тоже не знаем. Есть песня «Сумбыль» на музыку Сары Садыковой. Эта песня исполнялась в 2005 году на фестивале имени Сары Садыковой аж дважды. Эта песня посвящается племянникам Мирхайдара, племянницам Мирхайдара, в числе которых была и моя мама Гаухарь. Но она в этой песне не упоминается, потому что ей было всего 1,5 года, когда Мирхайдара не стало. И в одном куплете поется про Сумбыль, в другом Щащак, в третьем Дильбар и Ирке. И вот родственники, когда собирались, они заменяли одно из имен на Гаухарь. Музыку к этой песне написал сам Мирхайдар. Сара Садыкова переложила для оркестра. Точно так же произошло с музыкой к пьесе «Галия Бану». Автором этой музыки был сам Мирхайдар Файзи. В программках значится имя Салиха Сайдашева. Конечно, Мирхайдар Файзи не мог написать музыку для оркестра. Салих Сайдашев переложил мелодию для оркестра. Эта пьеса «Галия Бану» в этом ее виде, с этими песнями, шла по стране, ставилась и на Северном Кавказе, и на Дальнем Востоке, и в Средней Азии уже в 1916 году. Это была ее первая постановка, и в этом году отмечается уже столетие пьесы «Галия Бану». Так что он и композитор ведь был. Кроме того, уезжая из Казани, в 1924 году Мирхайдар Файзи попросил Мансура Музафарова написать к нескольким его стихам музыку, чтобы это были песни. Вот эти песни на музыку Мансура Музафарова я сейчас ищу. Мне очень трудно, их нигде нет, сейчас не объявляют авторов, но где-то в закромах, где-то на полках книжных, в нотах, наверное, есть. Вот я ко всем обращаюсь, хотела сегодня обратиться, чтобы, если кто-то что-то знает об этих песнях, чтобы дали знать, потому что это новое, вот для нас это уже возрождение действительно каких-то черт творчества Мирхайдара Файзи. Алға таба шушы өлкәдә эшне җанландыру һәм эшләү, китапларын бастырып чыгару, менә бу архивын, кулъязмалар архивындагы көндәлекләрен өстендә эшләү, аларны бастырып чыгару буенча бик күп эшләр әле алда. Бу безнең халкыбызның да бурычы, бер туганның гына бурычы түгел, безнең һәрберебезнең бурычы. Чөнки мондый язучылар, халык тормышында шундый тирән эз калдырган язучылар халык арасында күп түгел. Ул 125 ел дәвамында безнең арабызда яши икән, димәк ул алга таба да әле яшәячәк, яшәр, безгә эшләргә кирәк. Biz Мирхайдар Файзи исемен зур рәхмәт белән баш иеп искә алабыз. Аның әсәрләре яши. Күр хәзер зинданда тоткын, сагына бәхетен ул ерак, сүнде ялкын, калды тып-тын, дәртле типкән яшь йөрәк.